Дәүләт Советында экология, табиғаттан файдалану, агросәнәгать һәм азык-түлек сәясәте комитеты рәисе Азат Хамаев уздырган матбугат конференциясендә шәхси ярдәмче хуҗалыкларга дәүләт ярдәме турында сүз барды. Бу хакта закон 5 ел элек кабул ителгән иде. Шәхси хуҗалыкларда мөгезле эре терлекләр саны саклап калынды. Республика казнасыннан ел сайын кече хуҗалыкларга булышу өчен шактый акча бүлеп бирелә. Иң кирәкле ярдәм чарасы сөтчелек кече фермаларын төзү. Әлеге программа ярдәмендә шәхси ярдәмче хуҗалыкларда 7000 баш терлек арткан. Азат Хамаев профильле комитетның беренче ярты еллыктагы эшенә йомгак ясады. Парламентта берничә төп закон тикшереп кабул ителде. Алар органик продукция җитештерүгә ярдәм итүгә, хайваннарга мөнәсәбәт, экологик һәм җир кодексларын үзгәртүгә кагыла. Азат Хамаев күптән түгел узган Агро-Волга 2021 агросәнәгать күргәзмәсе турында да фикерләре белән уртаклашты. Форумда ачык һавада авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренең масштаблы экспозициясе тәкъдим ителде. Заманча мәйданчыкларда эшлекле форум узды.